Бір-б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 ір
Ha hazır Nazif Hapa'nın sekneye şakırabız. Концертыбызны тәмамлыйбыз и яраткан җырыбызны сезгә тәкъдим итәбез. Бер күрешү, үзе бер гомер. Бүтәсенә Сонуларга түзми, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гөмбе. Бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гөмбе. Күзүңдә дәбия, сән фатмәдәбия, күңелләргә якты нур бире. Мәңгегә кадерле, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомбе. Бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомбе. Мәскәүләрдән Казан, Уфаларга кадәр, безнең җырлар гомбе, бер түбе. Нинди акыллы сүз, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомбе. Бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер күрешү үзе, бер гомбе. Бер күрешүләр, бик яшь булмаганга, күрешүле гөлдә күңел. Сагынуларга түзми, инде мин шикләнмәгән идем. Чөнки алар белән безгә безнең үз алар белән бергә мини шәйләр безнең үз күңелебезгә килә. Нәзит, Харисовна. Найна белән мин үзем сән мактана балыйм әле күптәннән таныш, ул бәлки мин аткан булган. Мин аны күптәннән танышып инде, 15 ел элек 2 җырын электрга идем диск белән. Шуны тыңлап сакланадыр идем. Соңгы елларны инде үзе дә башлагач имә. Соңгы тапкырлары Нәзиф апаның юбилеендә очраш, әле монда безнең Роза җитми, Хәбибуллина, әйме? Ул да булса, мәңгел вообще кемен булган булыр иде, инде болай да кемен булды. Менә Мәскәү, Мәскәү шәйне җәмәгать. Нәзиф әйтте бит, безнең үзебезнең җырчылар күбрәк секретә бийгә торган җырларны эшләп җырлыйлар. Үләмдә җырата, анда үләмен сез әйтмешләр, әйме? Менә җөрәккә керә торган, тырып, тыңлый торган нәмә колак, без бүген ишеттек. Менә аның авторлары сүзләрен матур итеп, Зифә апабыз язса, кейін матур итеп, Нойлә яза. Һәм аның юлдашлары, кызлар безнең, кунакларыбыз, менә мин аларның илчеләр, дөньяда татар җырын танытып йөрүче илчеләр, дуслыкны, бердәмлекне татарча вариантын күрсәтә торган илчеләр дип карап утырдым. Чыннан да алар шундый. Без аларга, җәмәгать, бергәләшеп, нык сәламәтлек белән име, күңел көрлеге белән,
Дүзімлілік білен, тұрыштық білен, креативность, яңаны ойлап табып, ижадилық білен, ижадилық білен емен. Дүнияның бүтін шымақларында ізіне татар халқын көрсетіп, татар халқының мұңын, жырын, достық тұрында шақыруына ертіп түн халқына ешесіндер, үсіндер, ұңыштар аларға, ижады ұңыштар. Бек зөрі қазір. Құрмен тұқынақлары біз, біз бүгін сіздің ғаны сұрашыларға бек шалқыз. Мен сізге оқ-қалпақлар есімінен шын көңілден рахметімді білдірем. Әр уақыт үшіндей матур болғыз, әр уақыт үшіндей шат, тілеш болығыз. Міне біз бүгін сіздің білен рахатленіп, ел еттік. Шушындай бейрем күнді үстеме, сіздің бұл концертларыңыз бізге бейрем болды. Рахатленіп, борымызда ешілігі бізге қойттық, солай бе? Рахатленіп, ел еттік. Сағын бір қылат, бек зор рахмет. Ижады ұмышылар, әлі бұл ұшырашылар сауынсы болмасын, әр уақыт ұшылай ұшырашық тұрық, рәхәттеніп біргеліп, ел едік, көңіл ашық, әмсізге өзі біздің кішкенегіне бөлегі біздің.